Казанда Татарстанның халық артисты Халил Мәхмүтов һәм Россиянең атказанган Татарстанның халық артисткасы Исламия Мәхмүтова истәлегенә мемориаль такта ачу тантанасы булып узды. Тулырак Фәннур Хасанов видеоязмасында. Менә субханалла, изге эш булгачтан карагызлар диде батыр хаватырышы. Мемориал такта Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театрының легендар артистлары яшәгән Жуковский урамындагы 9-нчы йорт диварына куелды. Хуплап каршы алдылар моны депутатлар да, безнең Госсовет депутатлары һәм хөкүмәт тә аны бик хуплады, мәдәният министрлыгы бик хуплады, театр әһелләре союзда бик хупладылар һәм гомумән бөтен халык бик хуплады. Аларның исемнәрен мәңгеләштерү, ул команда барырга тиеш безнең яктан. Без үзебезнең артка борылып карамыйча алга таба бара алмаячакбыз. Чөнки андагы артта булган, алар эшләгән юлны һәм аларның эшен без дәвам итүчеләр. Татар театрының легендар артистлары Исламия һәм Халил Мәхмүтовлар 50 елдан артык гомерләрен Кәрим Тинчурин театрына багышладылар һәм бик күп кенә халык мәхәббәтен яулаган образлар тудырдылар. Мәшһүр гаилә династиясен бүгенге көндә кызлары Ләйсән, Лилия Мәхмүтовалар дәвам итә. Әти белән әни алар икесенә бер гасыр гомер Тинчурин театрына багышладылар. Әти 46 ел эшләде, әни 56 ел эшләде Тинчурин театрында. Шуңа күрә менә шушындый тантананы бүген ачу безнең өчен әлбәттә бик зур горурлык. Алар шушы безнең театр сәнгатендә якты из калдырган кешеләр. Һәм аларның такта куйсаң да аларга урам исемнәре бирсәң дә, алар халык күңелендә бик зак яшәрләр. Истәлек тактасының авторы сынчы Рөстәм Габбасов. Аның әлеге проекты Татарстан Республикасы Мәдәният министрлыгы каршындагы мемориал такталар буенча комиссиясе тарафыннан сайлап алынган. Фәннур Хасанов, Линар Хабибуллин, Татарстан яңалыклары.